Хөрмәтле кунаклар, без Саба районы Кызыл Мишә авылыннан. Без сезгә бүгенге очрашуга үзебезнең нәсел тарихын алып килдек. Гаттар бабам, Тәлгать бабам ягыннан Рокыя әбиебез нәсел җепләре Арча һәм Балтач районнары якларына барып тоташа. 11 буын бабабыз Исәнкол Арча районының Иске һәм Яңа Кенәр авылларына нигез салучы. Бу мәгълүмат Татар халык риваятьләре һәм легендалары дигән китапта урын алган. Бишенче буын бабабыз Ихсан Гомәров Мәмсә авылында туып, Мәчкәрә мәдрәсәсендә белем ала. Күңеленә якын булган Бөрбаш авылында төпләнеп калып, ул шунда имам булып эшләп китә. Шул чорларда Җәмигъ мәчете төзелә, авылның беренче метрика кенәгәсе дә аның куллары белән язылган. Үз язмаларында Ризаэтдин Фәхретдин искә алган Ихсан улы Мөхәммәди дә Бөрбаш авылында әтисенең эшен 55 елдан артык алып бара. Ул алтын куллы балта остасы да, сәгатьләр төзәтүче дә, футлярлар ясаучы да була. Аның вафатыннан соң имамлыкны өченче буын бабабыз Мөхәммәтгариф ала. Ул да нәселдән килгән осталыкны дәвам итеп, сәгатьләр ясый, футлярлар ясый, шулай ук гармуннар да төзәтә. Ул әйберләр бүгенге көнгә кадәр сакланып килгән, сез аларны күргәзмәдә күрә аласыз. Мөхәммәтгариф кызы Рокыя, ягъни безнең карт әбиебез була, Саба районы Кызыл Мишә авылындагы Гаттар мулла белән гаилә корып җибәрәләр. Алар Кукмара районының төрле авылларында укытучылык эшләрен алып баралар. Гаттар мулла гаиләсен кулак дип игълан иткәннән соң да, бар мөлкәтләрен талап алганнан соң да алар бирешмиләр. Үзләрен гомерләренең соңгы көннәренә кадәр авылга авыл халкына хезмәт итеп, мулла, абыстай вазыйфасын башкарып яшиләр. Нәселдән нәселгә күчеп килүче Коръән безгә алардан мирас булып калган һәм без аны саклап тотабыз. Бүген сезнең каршыгызда 5 гасырлык тарихы билгеле булган нәсел дәвамчылары тора. Нәселебезнең иң кечкенә дәвамчысына Гадел Гаттаров Урынында яшь тә 4 ай. Иң олысына 86 яшь. Ул безнең бабабыз. Моны ясаучы кем? Моны ясаучы без үзебез туганнар бергәләп җыелышып төзедек, архивлардан өйрәнеп. Арча, Балтач якларыннан мәгълүматлар җыеп, үзебезнең яклардан менә китаплар булган чыганаклардан алып, бөтенесен менә шулай итеп җыелып, гаилә белән төзедек. Төзедек бергә. Мәгълүматлар менә монда китапларда бар, сезгә күрсәтә алабыз. Рәхим итеп карагыз. 415 кеше кергән менә монда. 415-ме? Мөхтәрәм кунаклар, ә хәзер менә безнең сый-хөрмәтләребезгә күз салыгыз әле. Безнең өстәлләребез һәрвакыт мул ризыклардан шулай сыгылып тора. Без менә шулай бөтен нәселебез белән һәр бәйрәмдә җыелышабыз. Иң беренче инде әйтергә кирәк, уңган кыз киленнәребез менә милли ризык чәкчәк пешерделәр. Менә күрәсезме, үз куллары белән торт ясадылар һәм быелгы елның символикасы белән, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы символикасы белән. Ләкин анысы да монысы, иң беренче мин каз ите ризыкларына игътибарыгызны юнәлтәсе килә. Ул безнең нәселебезнең төп ризыгы. Менә без казны ыслыйбыз да, каклыйбыз да, каз бәлеше дә пешерәбез. Шулай ук өчпочмагы да бар, вак бәлеше дә бар. Ә иң мөһиме, менә бездә генә ясала торган каз тәпиләреннән койка, холодец дибез инде, койка. Каз тәпиләренә без аны ни өчен ясыйбыз, тыңлап үтегез әле. Иң беренче без каз тәпиләрен үзебезнең нәселдә гел туып тора торган онык-оныкчыклар белән күзаллыйбыз. Безнең бүген әби белән бабабыз исән сау һәм аларның 15 оныгы, 16 оныкчыгы бар. Икенчедән, без аны үтә күренмәле итеп ясарга тырышабыз, чөнки безнең нәселгә хас төп сыйфат ул. Безнең туганнар арасында һәрвакыт ачыклык, үтә күренмәлелек, ихласлык. Һәм без бер нәрсәне дә яшермибез, бар әйберне дә уртага салып сөйләшәбез, серләшәбез. Һәм Өченчедән инде койка сәламәтлек буыннар өчен файдалы ризык бит инде. Һәм дүртенчедән ишле нәсел булгач, без бер нәрсәне дә әрәм-шәрәм итмибез, башыннан тәпиенә кадәр бөтен әйберсен ашап бетерәбез. Рәхим итеп сез дә авыз итеп карагыз әле. Рәхим итегез. Менә безнең каз менә шулай иттереп өстәл астында утырып чыгара, бибиләр карап тора инде безнең казыбызга. Алар безнең аякларны төшәп тә алалар. Рәхим итегез, алыгыз. Әйдәгез, әйдә килегез, менә монда якынрак. Ысланган каз, ысланган. Әйдәгез, рәхим итегез, килегез. Бүген әйдә иртә белән чыгып килдек. Барлар чыгып тора. Пешкән. Әйдәгез, алыгыз. Менә калаклар бар монда. Холодецны кабып карасагыз да була койканы. Кыстыбыйлар, өчпочмаклар, борай белән вак бәлеш, борайдан. Әйдәгез, рәхим итегез. Сез безнең сәгатьләргә игътибар иттегезме икән? Менә бу күргәзмәдә. Менә бу сәгатьләрне карагыз. Безнең бабайның кулы белән ясалган сәгатьләр, кулдан ясалган сәгатьләр. Килегез әле, алыгыз, сез иттегезме? Авыз иттегез. Хәер, Шафик безнең армия, армиядә булган, армиядән кайткан, сугыштан кайткач, безнең Гәүһәр апай кулак кызы бит инде, кулактан. Баш унны бетергәч, вакытта беренче ул унны бетерүче, унны бетергәч, Теләче районына эшкә китә. Укытырга китә. Шунда Шафик менә шушы Шафик Нотфуллович кайтып армиядән, Гәүһәр апага өйләнә. Болар башта Теләчедә торалар, аннан соң нигә Сабага күчеп киләләр укытырга. Университетка, институтка керә бу, педагогический институтны заочный. Башта педучилище тәмамлый, институт тәмамлый, аннан соң Саба мәктәбендә математика укыта берничә ел. Ну, ниләр алгачыннан инде, аннан соң китә Кимервага, значит, китәләр. Үзе түләбрәк китә инде. Бу якта квартирлар юк бит, квартирлар бирәләр. Менә шуннан соң ул боларның өч кызлары, болар замечательный кызлар, яна шунда калдылар инде. Ак Калфакта кайтканнар, я. Ак Калфакта уздырдык бит инде без. Болар Гәүһәр апа укытучы, анда киткәч, нитеп калды менә. Тел белмибез бит. Барыбер шунда югалмады, дин кергәч, дин сабагы укытты. Менә аларның Тули, Тулина. Фотолар бар әле тагын. Бар. Бусы кызлары менә бусы. Бу да нидә? Иркутскида. Иркутскида укытты бу нидә, институтта математика. Бусы икенче кызы. Кемеровода яши. Кемеровода яши, әйе. Аннан соң болары менә өченчесе, болар киткән. Улан-Үдә дә яши бу кыз. Улан-Үдә, Улан-Үдә. Әйе, Улан-Үдә. Болары Аралашып торасыз индеме? Гел, гел менә бөтенесен, шуларны бөтенесен ясап җибәрде. Менә шушы курчакларны алар җибәрдеме? Әйе, Кемероводан. Кемероводан. Кемероводан җибәрде. Анда тегендә тагы күргәзмәдә әйберләре бар. Болар Кемерованыкы. Ә юк, Улан-Үдәнеке. Болар кайсы Кемерованыкы? Бусы Кемерованыкы. Әйе, шулай. Та гел аралашып торабыз. Балалар сөйләшеп торалар. Без инде сүзне кунакларга бирмичә Рим Атласовна һич тә булдыра алмыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле Рим Атласовна, хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Без бик шат шушы чараны безнең Теләче районында уздыруыбызга. Дөресен генә әйткәндә, мин күп әйберләр күргән кеше инде. Менә шушылай итеп, матур итеп, аның эченә кереп, ваклыклары белән һәркем бирелеп, үзенең тарихын, шәҗәрәсен тапкан унар, унберәр, унөчәр буынга мондый әйбер инде көндә күрә торган әйбер түгел. Театрларга да йөрибез шулай бит. Менә сезнең үзегезнең шушы шәҗәрәне комиссиягә тәкъдим итү, миңа калса, чын профессионал өлкәдә дип әйтик. Шушындый матур итеп сез аны күрсәттегез комиссиягә. Рим атнасына теге нәрсә дип әйтим, боларның тугызын да уздырыгыз инде безнең районнан, яме теге алдагы турга дип әйтәсем килә инде. Әлбәттә, болай була алмый. Ну, мин булсам, кулдан килсә, барысын да уздырасым киләдер инде. Бөтен ваклыклары, нечкәлекләре белән өлкән буын кешеләре килгәннәр вакытларын жәлләмичә. Аннан соң инде бик, бик тә көндәлек мәшәкатьләре белән бүген чәчү алды бит инде. Менә Нафик Факилович та безнең орденлы җитәкчеләребез үзләре килгәннәр, ветераннарыбыз килгәннәр, башкалар килгәннәр. Чыннан да менә үзең кереп эченә күрмәсәң, моңа ышана торганы юк түгел. Миңа үземә бик ошады. Аннан соң инде менә сорашып йөргәндә карап йөрисең бит инде. Моны әзерләгән кемдер, эшләгән кемдер, бик зур хезмәт ала торган кеше. Безнең буынны, мин үзем дә бу тирә, бу эштә әзрәк эшләдем, чамалыйм нәрсә икәнен беләм. Керә башлагач, безнең бит алфавит та үзгәреп торган. Борынгысы борынгы, хәзергесе хәзерчә булган бит әле. Аңа эшләргә белгән кешеләр кирәк. Зур эш башкарылган чыннан да. Бу инде әлбәттә үзебезнең татар телебезне һәм татар халкының алга таба киләчәгендә төп рольләрнең берсен уйнар дип әйтәсем килә. Чын мәгънәсендә бик зур рәхмәт әйтәм Рим атнасында моны оештырган кешеләргә, әзерләп килгән шушы командаларга. Алга таба мондый чаралар күбрәк булсын һәм инде һәрвакытта да үзебезнең республикабызның көндәлек эшендә, көндәлек тормышында үзләренең урыннарын тапсыннар иде. Рәхмәт сезгә безнең районнан сайлап алуыгыз өчен. Шулай ук инде без Баш дәүләт архив идарәсенә дә генә рәхмәтебезне җиткерәбез Гөлнара Закариевнага. Киләсе елга бездә булса, без каршы түгел тагын бер зона ярышын оештырып алырга. Рәхмәт сезнең барыгызга да. Хәерле көн, хөрмәтле хуҗабыз Нәҗип Нәкыйпович, хөрмәтле катнашучылар, менә шушы гаҗәеп матур һәм тирән мәгънәле шундый матур конкурсыбыз, фестивалебез бар Татарстанда. Хөрмәтле жюри әгъзалары, ихлас күңелдән сезне тәбриклим. Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин безнең Дәүләт Советы рәисе исеменнән аның сәламнәрен тапшырам. Хезмәттәшләрем Дәүләт Советы депутатлары исеменнән дә, алар да башка районнарда катнашачаклар. Чөнки безнең зональ конкурслар уза бит хәзер әле бу көннәрдә. Без бик шатбыз, чынлап та, менә архивчылар шундый матур фестиваль уйлап таптылар һәм оештыра башладылар. Өченче ел уза инде безнең республикада. Һәм менә сез әйткәнчә, ул аның мәгънәсе бик тирән. Ну, аны бит менә, минемчә, авыр да булмады бу конкурсны башлап җибәрүне. Чөнки менә оеткы гына саласы булган ул нигә. Аны бит менә тарихы булмаса, гаиләләр аны саклап килмәсәләр, шәҗәрәләре булмаса, кадерен белмәсәләр, менә шушы гореф-гадәтләребезне сакламасалар гаиләләр, ул булмас иде. Бу мондый фестивальләр уздыруны күз алдына да китереп булмас иде. Ә чынлап та менә ул шундый матур, менә бер дигәндә үсеп чыкты бу матур фестиваль һәм ихлас күңелдән катнашалар. Менә шул хәтле хәзер күрдек, менә фойеда оештырылган беренче өлешендә дә күрдек һәм әле бик матур чыгышлар да булыр. Мин инде Гөлнара Закариевна Габдрахмановага зур рәхмәтләремне белдерәсем килә, чөнки архивчылар башлап җибәрде бу эшне һәм алар бик матур итеп алып баралар. Ә быел инде президентыбыз тарафыннан Туган телләр елы, бердәм халыклар бердәмлеге елы бигрәк тә матур булсын. Менә ул шулай булыр да, шулай күренеп тә тора ул, шулай булыр да, тагын да үсеп чыгыр. Несколько слов надо и на русском языке сказать обязательно, потому что многонациональная у нас республика. И вот этот край, северный край нашей республики, он тоже многонационален. Каждый район, который здесь представлен, он, там тоже много разных народов, народностей, представителей живут. И они с огромным удовольствием, и им предоставлена такая возможность, созданы такие условия, сохранять свои народные традиции, сохранять историю своей семьи. А ведь история народа складывается вот из таких отдельных, очень больших, очень таких разветвленных, сохраняющих свою историю семей. И это очень-очень здорово. Еще хочу сказать, почему, вот мне кажется, что вот первые 2 года, да, у нас Кукморский район занимал первое место. И, значит, позапрошлом году, и в прошлом году. И я так думаю, знаете почему? И мне кажется, что вот и у нас и конкурсы вот в нашем северном крае проходят гораздо более удивительно, что ли, более наполнены. Потому что эта земля, она, ну, не очень плодородная, ведь также знаем это. И там, где, допустим, где-то на юге, может быть, так действительно лопату древко воткнешь, и там уже цвести начнет. А здесь каждый грамм привеса, каждый центнер зерна, каждый килограмм, даже, надо сказать, огромным трудом достается. И мне кажется, что действительно мы Вот это видим сегодня, вот их старание, их трудолюбие, их вот внимание к своей истории, к истории своей семьи, своего народа. Вот огромное спасибо всем участникам. Сезгә барыгызга да уңышлар, алар менә дулкынланып чыгып бастылар, инде без күрәбез аларны. Хәзер алар чәчнәк, сәхнәгә чыгып, ут чәчеп безнең алда чыгышлар ясарлар. Уңышлар сезгә. Шәҗәрәмне барладым да, кайтып килдем әле үткәнгә. Анда безнең нәсел ыруыбыз хатирәләр калган үткәндә. Затлы мулла нәселеннән һәр ике як бабамнан, дин эшлеклесе, шагыйрь, оста куллы тимерче, галим, мөгаллим, мәгърифәтче дә булган алар. 11нче буын миңа Исәнкол атлы бабам, риваятьләрдә язылганча, Арча ягы Яңа Кенәр авылына нигез салган шул бабам. Ирмән, Сәет, Кадермән, Гомәрләр нәсел җебен дәвам иткәннәр, буын арты буыннарны ялгап, җиденчегә килеп җиткәннәр. Бик күп Коръән хафизләргә белем биргән Ихсан бабабыз Мәрҗанинең тарафдары булган, зурлап аны искә алабыз. Тәлгать ага Таҗетдиннең җәмәгате, Ихсан бабам оныгы Камил ага Исхаковта да шул бабамның агадыр каны. Мөхәммәт Гариф бабам булган, осталарның остасы, унтер-офицер, Коръән хафиз, гармун, сәгатьләр ясаучы. Ике герле сәгать вакытларны санаган да һаман санаган. Келт-келт иткән тавыш үткәннәрне безнең буыннарга ялгаган. Рөкыя әби Мөхәммәт Гарифның дүртенчесе җиде баладан. Сәләтләрнең иң-иңнәре генә күчкән аңа ата-анадан. Әбиебез Балтач белән Саба арасына күпер салучы. Ике данлы мулла нәселләрен бер агымга җыеп баручы. Бер баш кызын бетмеш егетенә Гаттар бабаема бирәләр. Әбиебез мулла хатыны булып тыныч кына дөнья күрәләр. Тик озакка бармый бу рәхәтләр, кулак дигән исем тагалар, үз көчләре белән эшләп тапкан бар малларын талап алалар. Югарыдан сезне кулак дип, өегездән куарга дигән боерык килде. Җыегыз әйберләрне! Нык тамырлы агач ботагына әнә шулай балта чапканнар. Тик сынмаган агач бирешмәгән. Якты көннәр кабат кайтканнар. Чыгарган ул яңа тәлгәшләрен, тармакланып һаман җәелгән. Үткәннәрне бүгенгегә ялгап, таңнар аткан, яңа көн килгән. Әтиебез Гаттар улы Тәлгать, Әзәләфрүз тормыш иптәше. Алар безнең газиз әти-әни, без аларның нәкъ биш җимеше. 15 онык, 16 оныкчык. Барыбыз да уңган, тырышлар, бер агачның тамырыннан сулап, алга бара безнең тормышлар. Кызыл Мишә авылында үстек, динне, телне, гореф-гадәт саклап. Әти-әниебез һәр көн дога кыла, нәселебез иминлеген хаклап. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахманир-рахим, малики яумиддин. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Резеда апай, казларыңны җудык, эшләрен бетердек, чишмәдә чайкап кайттык. Казларың да сигез булган, кызларың да булган икән. Элеп тә керегез, җаныкайларым. Әйдәгез әле, кызлар, әйдәгез. Эй, ни хәтле муллык, нигъмәтләр. Мондый нигъмәтләр, байлыклар булгач, әйдәгез әле, кызлар, җегетләр, бер уйнап җырлап алыйк. Әйдәгез әле, әйдәгез. Җегетләр, кызлар, әйдәгез, капкан уен уйнап алабыз. Безгә байлык, безгә муллык, авылда каз өмәсе, яше капты, бала чага шаугыр килә һөнәрче. Каз өмәсе, көзге бәйрәм, ул күптән килгән йола. Көзен ничек матур булса, көзен дә шулай була. Кабыл итәм су юлына, ишле булсын казыбыз, өмәләрдән кереп чыгып, уйнап казыбыз. Каз өмәсе, көзге бәйрәм, ул күптән килгән йола. Язын ничек матур булса, көзен дә шулай була. Бии-бии сылу кызлар шыңлый шуның димәсе, борынгыдан килгән йола, татарның каз өмәсе. Каз өмәсе, көзге бәйрәм, ул күптән килгән йола. Язын ничек матур булса, көзен дә шулай була.